Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм рәхмәте барчабызга да булсын иде дигән теләктә без үзебезнең программабызны башлап җибәрәбез. Эфирда имамнан сыйрак тапшыруы. Инде Аллаһка шөкер сездән бик күп сораулар килә. Инде безнең тапшыруларны карап барасыз дигән өметтә калабыз, чөнки сездән килгән сораулар төрледән төрле, кызыктан кызыклы һәм кайберләре бигрәк тә чыннан да борчуга калдыра торгандыр сезләрне һәм инде шуңа күрә без аларга монда үзебезнең имамнарыбыз белән җавап кайтара тырышырбыз. Имамнарыбыз дигәннән бүген бездә Алматыда инде үзебезнең Казан шәһәренең Киндери бистәсенең Әхтәм мәчете имам хатибы Марат хәзрәт Валиуллин. Хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Менә безнең тамашачыларыбыздан бик күп сораулар килгән. Без инде тамашачыларыбызга исләрен төшереп китерәбез. Әгәр дә сорауларыгыз калган булса, алар Алла бирсә, безнең программаны караган саен туадыр, яңалары туадыр, тагын да беләсе киләдер. Шул үзегезгә кызыклы булган, кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны эфирда менә хәзер экраннарда күренеп торадыр. Безнең ике адресыбыз узнайм у имама sabajka.huzur.ru, ул безнең электрон адресыбыз, яки инде Инстаграмда Хузур медиа дип атала торган сәхифәбез, шуларга яза аласыз. Менә хәзрәтләр үзенә шушы студияда җавап кайтарырга тырышырбыз. Марат хәзрәт, инде беренче сорауга керешик. Бисмилла. Безгә тамашачыбыз булай дип язган: "Мин мультипликация белән шөгыльләнәм. Сахабалар турында мультфильм ясыйсы килә. Аларның йөзләрен ясасам буламы?" Алхамдулиллахи раббил аламин ва салату ва саламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Һәм инде bu сорауга инде җавап кайтарып була. Иң беренчедән инде кешенең сахабаларның тормышы белән, сахабалар белән инде гомумән дин белән кызыксыну бу бик күркәм. Безгә ул бик кирәк. Һәм инде дөрестән әгәр дә без аларның тормышларын өйрәнсәк, гадәтләрен өйрәнсәк, Аллаһка карата, Аллаһ Субханаһу карата мәхәббәтләрен өйрәнсәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям карата аларның нинди әдәпләре булганын белсәк, Алла бирсә инде бу безгә, динебезгә бик күп, бик зур күтәреш китерә. Бу инде беренчедән кызыксыну бик яхшы. Инде икенчедән мин бу сораудан нәрсә күрәм? Монда барыбер кешенең шиге бар. Ни сәбәпле ул монда сорамый бит, аякларын ясасам буламы, кулларын ясасам буламы, башка әгъзаларын, мәсәлән, йортларын ясасам буламы, ул монда сыры йөзләрен ясасам буламы дип әйтә ул безгә. Һәм инде монда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисен әйтеп киткечә булмый. Ул безгә анда әйтә: "Шикле әйбер генә калдырды, берәрсен шикләнсәң һәм шиксез булмаган әйбергә ымтыл" дип әйтә. Шиге булмаган әйбергә ымтыл дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм инде бу хадисны галимнәр төрле яктан карап китә. Беренчедән инде бөтенләй әгәр дә шикләнү бар икән, әз генә булса да калдыр, аны эшләмә. Икенчедән, монда бит әле ымтылу турында сүз бара. Шиксез әйбергә ымтыл дигәне, әгәр дә шикләнәсең ди, аңа вакыт әрәм итмәде. Калдыр аны ди, ләкин шиксез әйбердә шиксез әйбергә кадәр ымтылыш тудырды, анда тырышлык куй, чөнки сиңа бу дөньяда әҗер, савап, файда җыярга кирәк. Монда инде мин үземнән чыгып нәрсә әйтә алам, менә хәзерге вакытта, мәсәлән, әвәле төрле галимнәрнең төрле фикерләре булды бу мәсьәләгә карата. Рөхсәт итүчеләре дә булды, теге сурәт ясарга рөхсәт итмәүчеләре дә булды. Ләкин инде менә хәзер без карасак, Аллаһның рәхмәте белән күптән түгел генә әле безнең туган телебезгә, татар телебезгә дә тәрҗемә ителде. Билал радиллаһу анхуның мультфильмы, Билал радиллаһу анху Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям беренче муадзине. Һәм инде дөрестән дә бик мәшһүр шәхес, динебездә бик зур хезмәт куйган, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бик яраткан, һәм аның турында дөрестән дә гаҗәеп шаккатырлык мультфильм төшерделәр. Аның файдасы бик күп дип күрәм. Әле безнең шыр кешегә генә түгел, әле киләчәктә дә әгәр дә дөнья 100, 200, 300 ел булса да, ул кешеләргә файда китерер дип уйлыйм. Ләкин инде менә тегәл мультипликат шул йөзләргә килгәндә, монда минем нинди киңәшем бар, шәхси киңәшем, әгәр дә инде ясыйбыз икән, аны гадиерәк ясарга кирәк, стилен. Теге кирфекләрен, теге сакал бөртекләрен нәрсәләрен ясап утырмаска, барыбер сурәткә тегәл кешегә ошаган булмасын. Ул вакытта без шиктән дә чыгабыз. Һәм инде Алла бирсә, файда да китерәбез. Ләкин монда тагын бер ягы бар, син мультфильм ясарга телисең икән, сез? Барыбер сез анда ясасыз сценарий. Кем нинди сценада катнаша, кем нишләй. Менә шуңа күрә әгәр дә инде барыбер шикләнәбез икән, безгә мәсәлән мультфильм төшереп түгел, китап язсак була.
вағаз язсақ була. Һәм инде шул сәбәпле дә шул яктан да бер-беребезгә файда китереп була. Кабатланам, кем дөрестән дә бу әйберләр белән кызыксына икән, сахабаларның тормышы белән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи тормышы белән һәм аны мәшһүр рәвештә таратырга тели икән, Аллаһ субханәһу ва тәгалә аларга үзе ярдәмче булсын. Һәм инде дөрестән дә хәләл шиксез юлларын ачып күрсәтсен Алла бирсә. Менә күп кенә фильмнарда, күп кенә мультфильмнарда без чыннан да, мәсәлән, Пәйгамбәребезне күрәбез икән саллаллаһу алейһи ва сәлләм, аның йөзен нур белән генә куялар да күрсәтмиләр, яки гомумән Пәйгамбәребезне күрсәтмиләр. Менә инде тамашачылардан аңлатып китсәк, ни өчен без беркайчан да Пәйгамбәребезне сүрәтләмибез? Бернинди мультфильмнарда да, китапларда да, киноларда да. Диндә чөнки төгәл тыю бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне рәсемдә дә, мәсәлән, мультипликатор рәвештә дә, башка рәвешләрдә ясарга ярамый. Һәм инде монда сәбәпләре дә төрле булырга мөмкин. Һәм бер сәбәбен генә ачып китәбез. Чөнки әгәр дә без аны берәнди сурәттә ясасак, кеше ул сурәтне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ышата башлый. Ул аны ярата башлый, мәсәлән, һәм ниндидер бу кеше ниндидер начарлык эшли кыла башласа, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә карата нәфрәт тә туырга мөмкин, дингә карата да. Шуңа күрә без Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сурәтен бүтән кеше белән бәйләргә берни хакыбыз да юк. Һәм дөрестән дә әгәр дә төбенә төшенә башласаң, мең сәбәп табып була, бу бик куркыныч әйбер. Инде шушы мультфильм ясаучыларыбыз да, гомумән насыйп эшли, шул ук вагаз язучылардан, язучылар да Аллаһ үзенең рәхмәтен бирсен. Инде сорауларга җавап кайтты дип уйлыйм. Икенче сорауга күчәбез сезнең белән. Үзеңнең гөнаһларың турында силәргә ярамый диләр. Әгәр дә күңелне бушатасы килсә, бу очракта бер-ике якын кешегә берәр вакыйганы силәргә ярыймы? Инде бу очракта ни өчен ярамый дигән сорауны да сөйсе килә. Һәм инде ни өчен ярамый дигәне шуннан башлыйбыз. Ярамый диндә гөнаһларың турында ачыкларга вә сөйләргә. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер генә тапкыр түгел, бик күп тапкыр дисәк тә дөрес була, әйтте безгә гөнаһыгызны бер-берегезгә сөйләмәгез, бүлешмәгез, үзегезнең исемегездән. Яра баштан башлап китәбез, ахырдан дигәндә ислам динендә шундый әдәп бар. Әгәр дә инде дөрестән дә күңелең тулган, күңелең борчый, син мәсәлән берәр кеше белән бүлешә аласың гөнаһ белән, ләкин ул синең гөнаһың дип сөйләргә ярамый аны. Мәсәлән, фәлән кардәш исемен дә әйтмичә, бу кардәш белән мондый хәл булды, туган. Менә аңлата ләзрәк, аңа ничек бу нәрсәдән чыгырга. Мәсәлән, ничегрәк тәүбәгә килергә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи сахабалары бу очракта ни эшләгән дип, менә үзеңнән түгел, мәсәлән, күрше хатыны дисәң дә булай, ала күп бит күршеләр. Мәсәлән, шәһәрдә күрше дисәң, бөтен шәһәрне күрше дип атап була. Нижнекамский, мәсәлән, күрше шәһәрдән дисәң, менә шуңа күрә алай атап, мәсәлән, бүтән исемнән дигәндә, урысча әйткән, от третьего лица була аңлатып сөйләп була шул мәсьәләдән чыгыр өчен. Менә бу дөрестән дә беренчедән безнең гөнаһ турында сөйләмәүне саклый. Икенчедән инде дөрестән дә бу кешенең безнең гөнаһыбызны белсәк, безгә карата нәфрәт тә туырга мөмкин. Әле безнең ул мәсьәлә таралырга да мөмкин. Шуңа күрә Алла сакласын шулай эшләмәскә инде. Эшләмәскә әгәр дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи тыйган. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең әзгенә хадисләрен дә ачыклап, күрсәтеп китик, кая аларны тыя. Әйтерләр тыйды дип әйтәсең, ләкин инде дәлил юк. Дәлилләр бик күп алар. Һәм инде бер хадис бар, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм башлыйм, үлгән кешенең гөнаһын да сөйләмәскә куша. Бер вакытны сахабалар белән алар бер каберлек янына үткәндә, сахабалар бер-берсенә сорау бирә башлый. Син беләсеңме, бу кабердә кем ята дип. Икенчесе әйтә, әйе, беләм ди. Аллаһ ул кешенең Аллаһы гөнаһын яшерде ди. Ул аны үзе ачыклады дип әйтә, һәм үтеп китәләр. Ниндидер вакыт баргач, алар алдында үләксә ишәк ята. Үлгән ишәк ята, сасып инде теге ямсыз хәлдә, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аларга хәзер алыгыз да ди, бу ишәкнең берәр кисәген ашагыз ди. Һәм инде алар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аларга ишәк ашаттырмый икәнен белә, аңа карап тора, моны теге аллегория, метафора рәвешендә әйткәнен аңлый. Һәм нәрсә әйтер икән дип инде теге борчылып, инде кызарып карап торалар, һәм ул аларга җавап кайтара. Ник сез менә бу кабер янына үткәндә ди, ул кешене искә алганда аның күркәм гамәлләрен искә алмадыгыз ди, аның начар гамәлен искә алдыгыз ди. Ник сез әйтмәдегез ди, мәсәлән, ул матур kitap yazadыр mesela nime ya mesela o yaxşı isim aylar bilen kullanadır. Siz de anın günahını iske alıp di bir-birinizge anın kim ikeni turunda iske düşürdünüz diye beyti. Mene di sizning de anın turunda de nerseni eytu de nişigeli günahın aşıklav de. Ol de mene bu işeknin imiş uleksenin itin aşağıdan da sizge naşarrak ağırrak günah diye beyti.
Bu үлгән кешенең гынахы турында, тере кешенең гынахы турында нәрсә дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Сез әгәр дә минем кылым бу дөньяда бүтән минем кылымның гынахын яшерсә ди, мин ди аның гынахын кыямәт көндә яшерәчәкмен ди Аллаһ Субханаһу тәгалә. Бу әле үзеңнең гынахыңны яшерү түгел, кешенекен дә яшерде, әле үзеңнең турында бөтенләй сөйләрлек тә түгел. Бүтән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә сөйли, Аллаһ Субханаһу ва тәгалә ди, кыямәт көнендә ди, минем өммәтемнең кыямәт көнендә ди Аллаһ газабыннан ди бөтенесе кытылыр ди. Монда төгәлләмәгән ниндидер әйбердән кытылыр, гомумән түгел, шулардан кала дип әйтә. Кемнәр ди төнлә белән гынахы кылганнар ди. Һәм көндез алар аны фәлән мин төнлә белән мондый фәлән гынахны эшләдем дип ачыклаган ди. Аллаһ ди аны гынахын яшергән ди, каплаган төнлә белән. Ул аны ачыклап сөйләгән дип әйтә. Һәм монда ди шундый мисал китереп була, Аллаһ Субханаһу тәгалә аны үзенең юрганы белән каплаган дигән, һәм ул аны ачып үзен күрсәткән. Монда мин әзрәк тегәлерәк мисал китерәм. Мәсәлән, син качасың дошманнардан, һәм сине нидер кешеләр яшерә. Һәм дошманнар кирүгә син ишекне ачып чыгып басасың, мин монда дип. Бу бит җүләрлек бит, дөрестән дә. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аны мин гынахын сөйләгән кеше җүләр димим. Ләкин менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм хадисләренә килсәң, ул аны шуның белән чагыштырган. Шуңа күрә инде Аллаһ белән гынахлар белән бүлешеп була. Аллаһ белән борчылу белән бүлешеп була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Аллаһтан сорагыз, Аллаһ белән киңәшегез, аңа гына үзегезнең гынахларыгызны ачыгыз һәм тәүбәгә килегез дигән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Бу әле бөтен яклары түгел, ләкин моның кадәр дә җитәрлек дип уйлыйм, үзебезнең гынахларыбызны үзебезнең исемнән сөйләмәс өчен бер-беребезгә. Ягъни инде безнең шушы менә сез әйттегез, начар якларын сөйләү ярамый, менә мәсәлән яхшы якларын турында кешенең сөйләү, без инде хакыйкатькә кайтабыз әлбәттә. Шулай да мәсәлән берәр кешене мактыйсы килсә, үзе юк ди, ләкин мактыйсы килә, мактарга ярый малайса, менә шундый сорау. Мактарга ярый, аңа ышый торган дигәндеме, ул мәсәлән аны ялдырмый торган әйберләреме, аны мәсәлән битләрен кызартмый торган әйберләрне сөйләсәк була. Ләкин инде барыбер әгәр дә мәсәлән кеше тегәл безгә әйткән икән, ул каршы, ул вакытта сөйләү хәерле булмый инде безнең өчен. Мәсәлән, барбер шундый ялшан галимнәр дә булган, аны мактый башлар, сөйли башлар, ул әйтә, әйдә ди крәнгә күч ди, ул сүзләр хәерлерәк ди, син сүзгә карата дип, калдыр дип әйтәләр. Шуңа күрә төрле мәсьәләләр бар, ләкин булай инде гадәттә дигәндеме, без бит яхшылыкларны сөйлибез барыбер теге кешене дә шуңа эндәр өчен, кешегә күрсәтер өчен күпчелектә. Һәм шуңа күрә безгә аны сөйләү хәерле дә, яхшы якларын. Һәм инде бу без сөйләгән кеше дә ул бүтән кеше турында яхшырак уйлый башлый. Менә бу күңел бушату дигән әйбер, ул гомумән безнең динебездә бармы ул менә? Нәрсә ул теге дин ягына караганда күңел бушату, күңел тулу, мәсәлән шул нигә аны бушатырга кирәк, әгәр дә мәсәлән бар да яхшы икән, яки ул гынах аркасында шулай туламы ул күңелләр? Бармы ул динебездә күңел бушату дигән әйбер? Беренчедән күңел тулу инде без әгәр дә безнең татарлар арасында ничек бу кулланыла дигәндә каян бу килеп чыккан, бу нәрсә турында әйтелгән. Мәсәлән, кеше белән бер вакыйга булды, я инде ул аңа бик сөенә, күз яшьләренә кадәр чыга, я инде киресенчә ул аңа бик үкенә. Һәм инде әйтәм бит кабатланам, ислам динендә мәсәлән сахабаларны берәр нәрсә борчыса, мәсәлән берәр сорауга җавап юк. Я мәсәлән дөрестән берәр начарлык кылган ди, үзе шулай уйлый. Алар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә барып, бүтән кеше исеменнән дигәне исеме белән әйтеп түгел, үзеннән түгел, алар сөйли торган булганнар. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм арга киңәш бирә торган булган. Һәм инде монда күпчелектә әгәр дә без күңелебезне бушатырга телибез икән, безнең әле монда тагын бер максат булырга тиеш. Бу инде менә бу начарлыктан нәрсәдән чыгу юллары дигәндәме, ничек аңа тәүбәгә килергә, булай гына түгел, сөйләдем, бетте. Алай бушамый, чөнки ул синең барыбер кала, син бит аңа бернинди сәбәпләрдә кылмадың, аңардан кытылырга. Монда инде әгәр дә синең дөрестән дә тәүбәгә килү ниятеме, ләкин мәсәлән нәрсәдер килергә, тәүбәгә килергә җитеп бетмәй. Я мәсәлән син җирис икеләнәсең, каралы мин начарлык та эшләдем ахыры. Яхшылык та килеп чыкты дисең, теге булай бик вакытта шулай, һәм менә шул вакытта теге урысча әйтә, третийский суд диләр. Менә крәндә безнең ул шул. Ике кеше бер сүзгә килә алмый, крәнне ачып карый, крән шулай куша мөселманга, ул шулай эшләргә тырыша. Монда да шулай, шул вакытта инде әлбәттә кешегә килеп, әйтәм бит инде бүлешеп, сөйләшеп, киңәшләшеп була. Ләкин кабатланам, менә бөтен галим дә әйтә дип әйтеп була, үзеңнең исемеңнән гынахыны ачыкларга ярамый.
Менә сез әле бик шундый тамашачыларыбыз өчен бер бик нечкә җөмлә әйттегез. Кешегә чыннан да шулай әйтәләр бит, менә сиңа сөйләп җиңел булып китте дип. Әсәдә нәситәстәге сөйләп кенә җиңел булу түгел, әнәк менә чыгу юлын эзләр өчен, тәүбәгә якынайыр өчен инде ислам диненең бер хикмәте, кадерле җәмәгать, кадерле тамашачыларыбыз, чыннан да мәсәлән, әгәр дә бүтән фильмнар күп карыйбыз бит инде, фильмнарда гадәттә шулай бит инде теге менә сезгә рассказал, сез шундый легко стал на душе дип әйткән булалар теге фильмнарда, чыннан да асылы дингә кайтсак, тәүбәгә килүнең асылы гөнаһ кылганда булса инде, шуны турында иде кадерле тамашачыларыбыз. Әгәр дә инде бу сорау бик шундый бик киң булды моның җавабы, әгәр дә инде сез үзегез әйтәсез икән, моның җавабы бик киң булды, хәзрәт тагын да озаграк сөйләсә иде дисәгез, менә инде язып җибәрегез, Марат хәзрәткә безнең сорау дип әйтәсез дә, шушы теманы тагын да тирәнрәк ачыгыгыз әле итсәгез, язсагыз, иншалла, Марат хәзрәт монда булганда без тагын да озаграк җавап кайтара тырышырбыз. Инде безнең вакытыбыз чикле, шуңа күрә без икенче сорауга күчәбез. Марат хәзрәт, инде сезнең рөхсәт белән алдагы сорау. Менә тиздән безнең Рамазан айлары җитә, ләкин ничек кенә булмасын, гомумән минемчә ул Рамазанда гына түгел, ураза белән дә бәйле дип әйтсәк була инде. Уразаны без елда уйны тотабыз, шуңа күрә булай дип язган безгә тамашачыбыз, Рамазан аенда ураза тотканда гел йоклыйсы килә. Моның белән ничек көрәшергә икән? Моның бәлки бер төрле сәбәп бардыр инде. Шулай да. Карагыз, мин моңа мәсәлән неме үзем дә моның турында уйланган бар, эзләгән бар, инде һәрбер мөселманның барыбер улай бер очратканы бардыр, әле менә безнең бит җәйге уразалар да бар. Анда теге төннәр бик кыска, көннәр бик озын. Һәм инде менә инде универсаль җавап мин тапмадым. Менә әйтәләр бит, проще не по адресу вопрос. Менә әгәр дә инде матди яктан карасаң, физик яктан, бу әзрәк безгә түгел, бу мәсәлән физиолог, иммунолог, диетолог. Менә алар хәзер бик бу әйберсендә бик нык эшлиләр, бик төгәл эшлиләр, өйрәнәләр, мәсәлән шикәр төшсә нәрсәгә тәэсир итә, мәсәлән кыяр ашасаң нәрсәгә тәэсир итә. Һәм минем киңәш мәсәлән менә бу яктан, әгәр дә без төгәл үзебезнең уразабызны мәсәлән өйрәнәсебез килә икән, безгә нәрсә ураза вакытында хәерле, нәрсә безгә зыянлы дигәндә, мәсәлән алар янына барып кайтып була. Алар хәзер теге аларны тавып та авыр түгел. Интернетта да алар бик күп мәсәлән үзеңнең симптомларны язып җибәрсәң дә, алар нидер киңәш бирә ала. Мәсәлән, моны күбрәк аша, моны әзрәк аша, күбрәк йокла. Әгәр инде шәхси үземнән менә мин моның белән ничек көрәшәм, килсәгеме әйтәм бит, бу универсаль түгел. Кемгәдер килешә, кемгәдер килешмәй. Монда инде менә беренчедән иткә килгәндә безнең халык ияргән инде һәр уразаны 30 көн ит ашый. Теге ел буе 2 тапкыр ашаса да Рамазан аенда төгәл ашый. Менә итне аны авыр ризык диләр, атнага бер ашарга кушалар. Ураза булмаганда, ураза булганда тагын да бу тыелмаган. Ләкин әгәр дә синең мәсәлән йокыга баса, организм төнне белән ял итеп бетерми дисең, ул шул ит белән көрәшә төне буе. Мәсәлән, йокы мәсьәләсе шул 5-6 сәгать булса да йокларга тырышырга. Чөнки безнең организм ял итәргә тиеш, шуңа күрә йокыны да ул вакытта теге бик кысып бетермәскә йоклау кирәк, чөнки син бүтән гыйбадәтләр кылганда әгәр дә йоклап утырсаң, бу да бик яхшы булмый. Нәрсә дисәк тә. Шул инде әйтәм бит, менә дөрес ризык, правильный питай ПП диләр, менә аларның да файдасы бик күп, дөрестән дә әйткәндә, менә алардан сорап чыксаң, мәсәлән, безнең бар пустые углеводы диләр. Бу инде шикәр нәрсә. Бер яктан ул безгә бирә, ләкин аның кадәр нык нәрсә бирми, көч бирми, туклану хәл бирмей. Ул биргән шикелле, ләкин тиз бетә. Менә шуңа күрә алардан сорап була, нәрсә безгә озакка бирә. Мәсәлән, бәлкем без аны яратмаска да мөмкин. Ләкин менә без Рамазан аенда йоклап утырмыйбыз, Алла бирсә, Коръәнен дә укыйбыз, нишлибез дәйме? Ул безгә ярдәме була менә шул айда. Аны ел буе сиңа беркем дә ашарга кушмый, бездә мәсәлән. Рамадан аенда ашады, чөнки витамин нәрсә бөтенләй бер шунда җыелган дип әйтә. Шуңа күрә инде нәрсәдер белән корбан итәбез, жертвуем чем-то, мәсәлән, бик тәмле ашамыйбыз, ләкин безнең калган гыйбадәт, таравихларда рәхәтләнеп торабыз, Коръән рәхәтләнеп укыйбыз, зикрдә, нәрсәдә, һәм инде селкенергә кирәк. Селкенергә, хәрәкәттә булырга. Мәсәлән, зикр кылганда да аны утырып кылмасаң була бит. Мәсәлән, әйләнеп, нишләп әзгенә җиреп, әзгенә уяныр өчен әзгенә җирсәң дә, зикр кылып җирсәң була. Менә бу инде минем шәхси киңәшләрем.
Шуңа күрә кемдер, мәсәлән, бу моны дөрескә санамаска, дөрес түгел диергә мөмкин име? Кемдер, мәсәлән, миңа бу килешми диергә мөмкин. Бу инде һәрбер кешенең үз хакы. Ләкин инде әгәр дә тегәр беләсе килә икән, аны һәр көнне дә, мәсәлән, менә безнең әйтәм бит, аның теге урыннары да бар, үзеңне тикшереп барып була. Мәсәлән, гемоглобин моның кадәр минем, сахар моның кадәр, шикәр, мәсәлән, тегесе монсы, һәм инде анда син нәрсә ашарга беләсең, артык йокы да булмасын өчен дигәндәйме, артык армас өчен. Минем җавап шундайрак ди. Шунда мәсәлән безнең әле Рамазан аена 2 айыбыз калып бара. Менә бүгенге съемка вакытында дип әйтгәндә, әлбәттә тапшыру бәлки Рамазаннан соң да булыр, ләкин безнең бер киңәш ул сахабаларыбыз киңәше. Алар нәрсә эшләгәннәр? Алар Рамазаннан соң 6 ай буе шушы Рамазан турында уйлаганнар. Ничек үтте, менә аның теге бәрәкәтен тоеп яшәгәннәр. Киләсе 6 айда алар әзерләнгәннәр дип әйтгәндә, теге Рамазан киләсе Рамазан аена. Без дә шулай әйтсәк иде, біз инде Рамазанга җиткәч кенә беренче көн ураза башлангач кына ураза тота башласак, әлбәттә безнең организмыбыз да әзер булмаска мөмкин. Шулай бит инде без инде алдан ук әзерләнә башласак, нәфил уразалары бар, тотып карыйбыз, ничегрәк безнең организм тота икән үзен. Бу бер. Икенчедән, аннан соң шундай бер ишеткән бар, Марат хәзрәт, бу инде шулай хәзрәтләребезнең киңәшләре. Без нигәдер, менә сез әйттегез, консаль иташыбыз дигән нәрсәгә әйтәм инде яны. Без Рамазанның ифтарындай бик шундый купшы итеп үткәрәбез. Менә аш кебек анда, бәйрәм кебек. Уразаның гаете бар андай, бәйрәм көне. Ифтарлар булырга тиеш гадирәк дип әйтәләр. Без инде аларның теге аш өстәлләре итеп ни иттер, бәлки шул вакытта да менә күп итеп ашап куйсак, чөнки бит инде бик күп ризык, бәлки ул дагы менә организмга көне буе аш торганнан соң бик кисәк кенә күп итеп ашау дагы бәлки безнең почкаларга тәэсир ясыйдыр, почкалар урса йокы килә. Бу да бәлки аның бер сыйфаты булып торадыр. Аннан соң тагын бер генә сорау менә сезгә, кемнәндер ишеткәнем бар, сорау биргәннәр бар, йоклау уразаны бозамы дип. Бәлки сорауның теге бер асылы, бер ягы дип әйтгәндә, шулда буладыр. Менә йокы белән көрәшәм, йоклап китәргә куркам, теге уразан бозылыр дип. Уразаны йокы бозамы? Юк, уразаны йокы бозмый. Әгәр дә син көне буе теге үзеңне көчле йоклап ятсаң, кимчелек китерә. Ләкин болай гадәттә уразаны йокы бозмый. Без беләбез бит нәрсә уразаны боза. Бу җинси якынлык көндез, һәм инде ураза вакытында инде ашау, эчү, имеш шундый әйберләр, булары калган әйберләр, алар кимчелек китерә. Әгәр дә инде бар берән инде гынах кыласың, мәсәлән, сугындың, нишләдең, алар уразаны бозмый, ләкин кимчелек китерә. Инде безгә ураза камил кирәк бит инде һәрберебезгә, Алла бирсә, моны бит инде дөрестән дә Аллаһ Субханаһу Тәгалә өчен бер ай ураза тотабыз. Һәм инде шул бер кимчелегебез, әгәр дә инде нинди уразаның өлешен кимчелекле итсә, бу бер дә безгә кирәк түгел әйбер. Шуңа күрә тырышырга, камил рәвештә тотарга. Менә оныттым мин аны әйтергә, дөрестән дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламның тегәл әзерләве бар иде, ул уразаны алдан ук тота башлыйдыр. Шуңа күрә әгәр дә без шул рәвештә әзерләнсәк, беренчедән без Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламның сөннәтен үтәйбез. Бу тагын әҗр савап, бу аның шәфагате, һәм инде икенчедән безнең организмыбыз әзер була инде. Монда да инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям кешенең үзенчәлегенә карарга кушкан. Әгәр дә кеше алданрак тоту сәбәпле Рамадан аена керә алмаса, моңа бу кешегә инде әлбәттә алай әзерләнү дөрес булмас, хәерле булмас, инде бүтән төрле әзерләнергә кирәк. Ничектер үзе өстендә эшләргә. Инде менә сез әйттегез, табыннар, дөрестән дә безнең мул табыннар анда, белмим, патшалар шулай яшаганмы юкмы, без авыз ачкан шикелле. Ләкин инде монда нәрсә әйтәсе килә, кеше әзерли, кеше тырыша бит инде монда, инде менә үзебезнең үзебез шәхси рәвештә нәфсебез белән көрәшеп инде күп ашамаска тырышырга. Шуннан да кайбер очракта безнең ифтар ашлары бер өлеше дә булмый гает көнне. Безнең гает көнне гадәттә теге аның көне кыймак көне дип теге. Менә кыймак пешердек әле, гает кыймак аша әле дип. Инде кайтасың теге гает кыймак белән чәй эчтең. Ифтарда булган сый хөрмәт теге ураза гаетендә дә юк. Хәтта ки мәсәлән инде ураза гаете, ураза бәйрәме булса да дип әйтик. Инде ничек кенә булмасын, инде Аллаһ Тәгалә хәйрлекләрен бирсен, тотып чыгарга, уразаларыбызны матур гына әзерләнеп, кереп чыгарга һәм инде үзебезне менә үзгәртерлек итеп Рамазан айларын үткәрү насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Шуннан да Рамазан бик зур тема, аның турында инде теге аерым
bir темалар, айрым bir программалар әзерләп булыр иде. Нендер хәзрәтләр хәзер теге дәресләр яза ахыр шул темага, мин белгәне. Язалар, чыгаралар, шуңа күрә карап барыгыз. Бигрәк тә инде аның турында аудио китапларда булачак, Алла бирсә, аларны карый аласыз. Гомумән безнең тапшыруларыбыз алар YouTube'та да чыгып баралар, алар Хозур ТВ'да да чыгып баралар. Шуңа күрә карап барыгыз. Иншалла, әле бу Рамазан айына без һәр бер Рамазанга кадәр булган программада кагыларга тырышырбыз. Ә инде әгәр дә сорауларыгыз калса, әйткәнебезчә, шушы экранда булган адресларга юллый аласыз. Монда шундый бер кызыклы сорау. Инде безнең тамашачыбыз була дип яза, бәлки күршеседер, бәлки тагын нәрсәдер, шулай да. Пасхага берәр насара кешесе, ягъни христиан кешесе буялган йомырка бүләк итсә, яки Гайса терелгән дисә, моңа нинди җавап кайтарырга дигәннәр. Ягез аты йомыркадан башлыйк, Алла бирсә. Һәм йомыркага килгәндә аның асылы хәләл. Һәм инде харамга ул кашан әйләнә, әгәр дә без аны талап алсак, урлап алсак, буялган килешме ул мәсәлән, ничек әйтергә инде, тавык нәҗисенә буялганмы ул мәсәлән, нидер буяу белән буялганмы, ул аңа шул сәбәпле харамга әйләнмәй. Шуңа күрә инде әгәр дә бирәләр икән, без аны шул килештә ашый алабыз, мәсәлән, салатка да турый алабыз. Ничек безгә кирәк инде, кем ничек куллана, мәсәлән, спортсменнар дигәндә алар аның теге агын гына ашый, сарысын ташлый, мәсәлән, бу теге хөрмәтсезлек йөзеннән дә түгел, алар шулай куллана. Шуңа күрә бу күкәй белән, йомырка белән ничек телибез, без аның белән шулай кулланабыз. Бу безнең ихтиярыбызда. Икенчесенә килгәндә инде бу әгәр дә Гайса терелде дисә, һәм инде Аллаһ Субханаһу Тәгалә безгә Коръән Кәримдә Ниса сүрәсендә, Имран сүрәсендә безгә әйтә. Имран сүрәсендә Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә, алар аны үтәргә теләделәр ди, уйладылар ди. Мин ди бүтән төрле уйладым. Безнеңчә әйткәндә, минем аңа карата планым бүтән иде ди. Аны үтәргә мин бирмәдем ди Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Һәм инде киләсе сүрәдә Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә. Бу инде Ниса сүрәсе, Аллаһ Субханаһу Тәгалә 175-нче, 176-нчы аятларында әйтә ди, алар әйттеләр ди, без аны үтердек дип. Алар аны үтермәделәр ди. Мин аны тере килеш үземнең хузурыма күчердем ди Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Һәм инде моның тәфсире, аңлатмасы бар, ләкин инде безгә монда без моннан инде нәтиҗә чыгарабыз, Гайса алейһиссалам ул үлмәгән. Терелергә кем генә мөмкин? Үлгән кеше генә. Шуңа күрә инде безнең асылыбыз, җавап биргәндә, әгәр дә бирергә туры килә икән, без шул асылдан чыгырга тиеш. Шул асылдан. Мәсәлән, без шулай уйламыйбыз. Мәсәлән, инде төрле җаваплар биреп була. Инде кешесенә карата, мәсәлән, урынына карата, нәрсәсенә карата, монсы инде бездән тора, ләкин менә бу асылдан без чыгырга тиеш түгел. Без чыгырга тиеш түгел, безнең хакыбыз юк, чөнки безнең инану бөтенләй бүтән төрле. Бу инде аларны мыскылларга да, хурларга да, куып чыгарырга да чакырмый. Ләкин инде кабатлыймын, менә без моңа җавап биргәнче, мең төрле җавап булырга мөмкин. Ләкин безнең башыбызда, безнең уебызда, фикребездә менә шул булырга тиеш. Терелергә мөмкин үлгән кеше генә. Гайса алейһиссалам, Аллаһ Субханаһу үзе Коръән Кәримдә әйтә, алар аны үтермәделәр, мин аны тере килеш үз хузурыма күчердем ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Шуңа күрә безнең җавабыбыз шул рәвешле, шул чыганактан чыгырга тиеш иншааллах. Инде кыскача әйткәндә, мәсәлән, чыннан да менә шушы тапшыруны караганнан соң берәр кешегә шундый күршесе яки тагын нәрсә менә балалар белмим йөгереп кергән һәм шулай Гайса терелгән дип йомырка бирсәләр, бик кыскача әйткәндә, рәхмәт дип кенә йомырканы гына алсаң ярыймы? Мөмкин. Менә шулай. Мәсәлән, син җавабында була, рәхмәт дип әйтәсең һәм йомырканы алып куясың. Бер караганда җавапсыз да калмадылар, икенче синдәген җавап бирмәгәндә. Аннан соң менә сез бер шундый спортсменнар турында әйтеп киттегез. Ничектер бер өлешен алып, бер өлешен калдыру турында. Бу чиракта икенче өлеш белән нәрсә эшләргә? Ташлау ул спортсменга исраф булмыймы? Монда алар бит аны исраф ягыннан карамый. Алар бит аны файда ягыннан карый дигәндә. Шуңа күрә алар да аны артык булмый бу мәсьәләгә. Була инде әлбәттә, әгәр дә син аны куллансаң, мәсәлән, ул хәерлерәк, мәсәлән, эткә чыгарып биреп булаймы, бер хайванга. Була инде менә ничек тегәл әйтеп булмый, чөнки ул аны мәсәлән ашамаса, ул аның 1-2 ай ята холодильникта. Ул барып кулланмаячак. Шуңа күрә монда һәрбер кеше инде имәттәге ничек әйтергә инде үзенең ихтиярына таянып, инде нәтиҗә ясап, бу исраф буламы, юкмы? Инде аны үзе нәрсә эшләтергә үзе уйлый дигәндә. Шуңа күрә монда аның сайлавы, Аның сайлавы. Һәм инде монда әйтеп бетерим әле, Гомар ибн Хаттабның
кем икәнен беләбез инде, радиаллаху анху, бу инде ул бит безнең бик ерак карый торган булган пәйгамбәр сүзе бар. Әгәр дә тагын бер пәйгамбәр булса, ул Гомәр булыр иде дип әйтәйме. Менә ни өчен? Чөнки дөрестән дә хикмәт иясе иде, ерак карый аладыр һәм инде ниндидер берәр нәрсә әйткәндә дигәндә, ул тегәр уйлап, тегәр нишләтеп кешене үз урынына утырта аладыр. Һәм менә монда аның киңәше бар, аларның бәйрәмнәре вакытында да алардан ерак булыгыз. Һәм инде менә аның ерак каравына таянып, мин нинди нәтиҗә үземә ясадым, менә шундый уңайсыз хәлдә калмас өчен дә алардан мәсәлән ул көнне ерак булу хәерлерәк. Мәсәлән, син беләсең, тегәр менә син бу күршең кирип чыгарга тели дип. Синең шик бар мәсәлән, синең асылың бүтән, менә шул вакытта мәсәлән бирок кунакка барып кайтып була бит шулай. Шул да бер теге чыгышның бер юлы дигән шул мәсәләдән. Һәрбер кеше үзенә карый. Бу киңәш кенә. Шуннан да инде үзебезнең бийек сахабыбызның киңәшен куллансагыз була. Менә сезгә бер бүген көндә әйтмешин лайфхак дип әйтә инде мәгълүм. Инде безнең тамашачыбыз шундый сорау биргән, алдагы сорау. Мөселман булмаган кешесенә корбан итен биреп буламы? Биргәндә нинди теләк белән бирергә дигәннәр. Мөселман булмаган кешегә корбан итен биреп була. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәнил Кәримдә аны рөхсәт итә. Һәм инде нинди теләк, менә галимнәр теге төрле теләкләр бар. Иң хәерлесе дип әйтәләр, ул аларның дингә карата йөрәкләрен йомшартыр өчен. Менә йөрәкләрен йомшартыр өчен бирәсең икән, ул иң хәерле ният дип әйтәләр. Менә бу мәсьәләдә менә шуңа күрә инде әгәр дә без бирергә уйлыйбыз икән, бирергә телибез икән, менә аларның йөрәкләрен йомшартыр өчен дип бирсәк, Алла бирсә бу иң хәерле булыр дип уйлыйбыз. Чөнки галимнәрнең аларның бит хөкем чыгарырга хакы бар. Һәм инде Аллаһ Субханаһу ва Тааля аларны әле әгәр дә дөрес чыгармасалар да, аларны Аллаһ Субханаһу ва Тааля барыбер Алла бирсә ярлыкар. Шулай ук дөрес чыгарсалар да, шуңа күрә без аларга таянып, әгәр дә шундый ният кылып бирсәк, Алла бирсә мардан да хәерле буларак була ала дип мин күрмим, мәсәлән, белмим. Мен әйдәгез, алайса тирәнрәк бераз гына кирип китәк бу темага. Менә мөселманга бирелә торган әйберләр һәм мөселман булмаганнарга да бирелә торган әйберләр. Мәсәлән, шулык фидия. Менә Рамазанга җитәбез фидия. Фидия кемнәргә бирелә алла? Фидия ул бирелә мөселманнарга гына. Чөнки бу моның максаты дигәндәме мөселманнарга бәйрәм ясау. Менә кемнәрнең мөмкинлеге юк, алар шул гаит көнне, шул нәрсәгә ниндидер генә булса да, бу аларны нишлә мәҗбүрләмәй, алар нәрсә тели шул акча белән эшли. Ләкин әгәр дә кеше шул ният белән бирсә икән, менә сахабалар шундый ниятләр белән биргәннәр, бу кешегә ул бәйрәм күрсен дип, сөенсен, шатлансын дип, мәсәлән, ул көнне ул үзенең гаиләсен тәэмин итәргә әйбер эзләргә чыкмасын дип, аныкы булсын дип, алар шул фидияләрне шул үзләренең сахабаларына дигән якыннарына, мөселманнарына тарата торган булган. Һәм безнең дә инде шул максат ул калырга тиеш, ниятләр шулык булырга тиеш. Менә бу фидия садакасын, закат фидиясын дигән, фидия закатын без инде мөселманнарга тапшырырга, бирергә тырышырга тиеш. Һәм инде аңа да килгәндә, безнең бит кайбер кеше бәйләнә башлый, сезнең бөтен нәрсә акчага терәлгәндәй, кая бу тегәл саннар килә, һәм инде бу тегәл саннар каян килгәнен, моның күләмен, үлчәмен бөтенесен безнең муфтият сайтында табып була. Ник ул үзгәрә әзрәк, ник ул кими, ник ул үсә. Ләкин инде менә без онытмаска тиеш, бу аның минимумы, асты. Исте моның шикләнмәгән. Шуңа күрә шикләнмәгән, шуңа күрә инде кешенең мөмкинлеге бар икән, без беләбез, уразаның кимчелекләрен сөртә. Бүтән хәдистә килә, уразаң ди синең белән күк белән җир арасында ди, син шул садаканы чыгарганчы дип әйтә. Монда инде моның әһәмиятлеге бик күп хәдистә килә. Менә шуңа күрә инде аны бирергә тырышырга кирәк. Һәм әле мөмкинлек бар икән, күбрәк бирсәң тагын да яхшырак, чөнки дөрестән дә бу кеше синең өчен дуа кылыр, Алла бирсә, һәм дөрестән дә сөекле бәйрәм ясар. Мәсәлән, ул әзрәк бирсә үзенә генә ясый аламында, әле балаларына берәр бүләк кыстырып кайтыр. Шуңа күрә моңа тегәлерәк карарга өйрәнигеме, чөнки без дөрестән дә күп җирдә нидер эшен белмим, ничек әйтергә, менталитет шул никтер шул шикләп куябыз, тегәлене әйтәләр, без минимумны күрәбез, инде кара күбрәк бирергә була дип безнең никтер фикергә дә кермәй. Шуңа күрә Аллаһ насыйп итсен, Алла бирсә киңрәк карарга безгә шул бөтен әйберләргә иншалла. Менә шулай әйтеп үтәсем килә, тагын бер әйберне монда менә безнең бар бит инде, мәсәлән, корбанны шалырга тиеш нисабы булган гына кеше. Аңа шул вакытта ваҗиб. Мәсәлән, бар ди берәр сәүдәгәр, аның сәүдәсе бик яхшы бара, бик яхшы оборот елына, моның инде нәрсә вакыты килә, корбан вакыты,
Хатыны бит инде әлбәттә андый кешенең күпчелектә эшләмәй, бу Аллаһка шөкер. Моны нишләп әйтмим, мин теге хурлап нишләтеп дөрес идә утыра нишләй. Мәсәлән, әнисе пенсияда нәрсәдә, бу барып бер сарык чалып кайта. Хатын тиеш түгел бит. Монда да киңрәк карак, хатынга җәннәт кирәк түгелме әллә? Хатынга әҗер савап кирәк түгелме әллә? Мөмкинлегең булса, тиеш түгелме инде тырышырга, эшләргә инде күбрәк, чөнки андый мөмкинчелек ул елына бер туа безнең. Бәлкем кемнеңдер гомеренә дә бер, мәсәлән, бу елны бар, киләсе елны булмаска да мөмкин. Шуңа күрә кулланып калырга, тырышырга кирәк, Алла бирсә, шул менә фидия садакалары белән, кырбаннар белән, нәрсәләр белән менә күп мөмкинлек бар, шуңа кадәр кулланып калырга, тырышырга кирәк, Алла бирсә. Без ике әйбен карадык менә, кырбанны биреп була дип әйттек, мөселманнарга, мөселман булманнарга да, фидияны әйттек инде мөселманнарга гына дип, зәкат дип әйттегез, менә зәкатны без бирә алабыз бары тик кемнәргә генә? Мөселманнарга гына. Мәсәлән, шул ук уразада кафарат бар. Кафарат вакытында 60 факирны ашатып була дип әйтелгән, ул факирлар мөселман була тишме, әллә теләсә кем була аламы? Анда гадәттә мөселман дип килә, чөнки ураза тоткан мөселман иң хәерлесе дип килә, ашатсаң инде. Әлбәттә инде аның бер гызыры булса, авыруы булса, инде ул кешегә дә биреп була. Шуңа күрә булай, иң хәерлесе инде әгәр дә син ураза тоткан кешене ашатсаң. Бу иң хәерлесе. Садака, закатны әйттегез мөселманнарга гына, менә бар гади садака. Садакаларны? Садаканы кемгә бирсәң дә була, ләкин без хәерле ян карап китсәк, хәерлерәк инде мөселманнарга ни сәбәпле бүтән дин әһелләрен, конфессияларны кимсетәсе дә килмейме, нишләтәсе дә килми, ләкин мөселманнарның күтәрелешен без карарга, тырышырга, булдырырга тиешбез. Әгәр дә инде синең бөтенләй тегәл барымы, берәр нинди хәерче, ярлы хәерче мөселман аңа бирү иң хәер. Монда күрше бөтенләй хәерле инде, чөнки анда мин әле әкшем теге мәсәлән, анда каядыр анда, мәсәлән, син авылыңда күбрәк насара ди, ләкин каядыр күрше авылда гына мөселман барды. Ләкин син күршең насара булса, син бит күршеңне яхшы карарга тиеш. Пәйгамбәр мин шул яктан әйтәм. Бу вакытта күршеңә бирсәң дә була, әгәр дә, ләкин әйтәм бит, тегәл мөселман кеше бар, мохтаҗ, белеп торасың. Ләкин сиңа мәсәлән 4-5 ий аркылы барырга иренәсең дигәндә, бу яхшы булмый инде. Шуңа күрә чөнки дөрестән дә аның бит менә шул сәбәпле намазына да кимчелек килергә мөмкин, мәсәлән, төрле яклардан кешегә авырлык килергә мөмкин. Әснага монда шул намазга юлын җиңеләйтәсең. Һәм инде Алла бирсә, шул җиңеләйткән юл өчен Алла бирсә, Аллаһ Субханаһу ва Тааля сиңа да Алла бирсә юлыңны җиңеләйтер. Монда инде күршегә килгәндә дөрестән дә монда күңелен йомшартыр өчен, йөрәген йомшартыр өчен дә моны эшләп була. Бу тыелмаган, бу рөхсәт. Инде шундан да без Татарстанда яшибез, безне әле теге төрле регионнардан карыйлар. Татарстанда ярар, мәсәлән, җиңел анда күршең татар булса, мөселман булса, инде төрле регионнардан караган кешеләр, шулай ук мәсәлән, күршеләре, бүтән дин әһелләре булса, тагын нәрсә булса, инде менә шуңа күрә күбрәк сорарга тырыштым инде хәзрәт, менә садака мәсьәләсендә, бундый мәсьәләдә үзебезнең тамашачыларыбызның сез әйтмешли менә эшләрен җиңеләйтер өчен белеп калыйк, күреп калыйк, иншалла инде белмәгән әйберләрне яза аласыз адресларыбызга. Кызганыч, без менән чыкты, кызык кына киткән вакытта безнең вакытыбыз бетеп тә китте дигәндәй. Шуңа күрә бу сораулар әле килә торсыннар. Без сезнең белән икенче тавышуларда күрешергә насыйп булсын. Аллаһ Тәгалә шушы студияларда күрешергә насыйп булсын. Бүген монда килгән өчен сезгә зур рәхмәт. Аллаһның рәхмәте булсын. Һәм инде ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Кадерле тамашачыларыбыз, Имамнан Сырык тапшыруның чираттагы чыгарылышы ахырына якынлашты. Инде сезнең шушы сорауларыгызга бүген безнең Казаныбызның Киндери бистәсендәге урнашкан Әхтәм мәчетенең имам хатибы Марат хәзрәт Вәлиуллин җавап кайтарды. Сорауларыгызны җибәрә торыгыз. Без аларга шушында җавап кайтарырга тырышырбыз. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хозур ТВ каналыннан аерылмагыз.